Олы Бадырақ авылы тигән төшенсә, төягендә туып тамыргыткан кешеләр өчен үтә кадерле. Авылда матур йорттар калкып сыга, кешеләр зауыклы итеп дөнья көтәргә тырыша. Ил исендә дан, ил тышында ханалган кешеләре белән горурлана был төбәк халкы. Иң мөһиме, бында әдәп көчле, рух какшамаган. Бүген тормыш проекты бай тарихлы, хозур табигатьле Борай районы Олы Бадырақ авылында. Бадырақ авыл советында 10 авыл бар. Bir жерде де бермейлер, бүтін жерде де көз салырға. Быйылғы сыйылны тәрі башкирға үшат әзірлейбіз. Борай районы Олы Бадырақ авылына усы даругаһы Эске Елан улысы башкорттары Бадырақ исеме менән нигез һалган. 1747 елдан алып, кирдәшлек килешүе буенча бында яһаклы татарлар килеп утырган. 1859 елдан башлап, Бәләкәй Бадырақ бүлендек авылы барлыкка килгәндән һуң, авыл хәзерге исемен алган. 1907 елғы перепис нәтижесінде 194 йорт болған, 1097 кіші яшәгән. Хәзерге вакытта авылда яшәүчеләр саны 400-ге якын. Безнең Бадырақ авыл советында 10 авыл бар. Бадырақ авылы безнең, Олы Бадырақ авылы. Безнең үзәк авыл. Бу авылда безнең Ленин хуҗалыгы үз эшен алып бара. Алдынгы үрнәкле фермерларыбыз бар, эшкуарларыбыз бар. Кибет тоталар. 366 кеше теркәлгән безнең шугатлы халык яшәп ята. 170 хуҗалык бар безнең, 100 хуҗалык шушы авылда. Без басып торабыз менә бу интернациональ урамында, интернациональ урамы безнең районыбызның үткән елгы Живый мое село родное конкурсында иң матур урам номинациясында беренче урын алып чыкты. Монда бик уңган семьялар яшәй. Тырышмаһаң, дөнья алга бармай. Авыл yerендә эше күптең ашы мул. Тик хезмәт кенә уңыштың нигезе. Зур Бадыракны башкорт Бадырак дейләр, Бәләкәй Бадырак диптер дип, 20-нче елларда Тукай авылы моннан аерылып чыккан, авылга Мулла Абдулла Тукай исемен бергән. Яшәүгә уңайлы авыл, елгасы бар. Үзенең Ленин исемендәге хуҗалык эшкә йөрүгә, хуҗалык бүгенге көндә үз көнен үзе күреп ята. Тагында комбикормовый заводыбыз бар, 3 магазин. Онда да менә 6-7 кеше эш белән тәэмин ителә бит инде. Ленин хуҗалыгында үзенең 50-60 кешегә менә эш бирә инде безнең Ленин хуҗалыгы. Эш юк дип әйтергә күнегеп киттек. Бына тигән йорт алып, мал-туар үрсетеп, ишле бала багып, башкаларга өлгү булырлык булдыклылар бар арабызда. Олы Бадырақ авылында яшәүче Гөлмирә менән Данил Мустафиндар юкты бар итә белә. Бәхетен ситтән эзләмәй. Туган төяге хуҗалыгында тырышып, тырмашып эшләй. Урожай үзебездә, бакчада бәрәңге үзебездән, кыяр, кәбестәләр барса үзебездә үстерәбез битенде. Сатып аласы юк. Шуның өчен авыл җирен яттан бутанышта үзебездә авыл җирендә күңелле ул. Кызлар бакча утарга чыгалар. Малай пешән чабырга әтисе алып чыга, үрәтә. Иптәшем белән 13 ел яшәйбез. Иң улысы Динара 13 яшь. Икенче малаем 12 яшьтә. У тоже биюгә йөри клубка, кружокларга. Бәләкәй кызым 7 яшь. Быел мәктәпкә бара. Тырышып менә үй салып кердек инде. İptaşım bilen birge gidip tarışıp dostlar buluştu, nikahlar buluştu. Hadi salып үйüne kirdik indi. Maşallah tüzübüz, Allah'a şükür. Gerek bit. Bağlar üse, maşallah iştah koyara gerek.
Эш хакына гына карап ултырмай Мустафиндар. Хужалыкта ишле эре мал асрай. Кош-корттың исәбе хисабы юк. Был иһә иш янына куш булып кала. Укуда да тырыш балалар күптән инде ата-әсәләренең кулларына ингән. Кызлар әсәһенә йорт эшләрендә ярдәм итһә, Ратмир атаһының уң кулы. Һәр нәмәне карап торып, утып калырга тырыша. Зубаклаткансың, молодец. Үзең күп зубаклаткансың. Evet. Azıcık istedim zarit başlayız. Özüm avulunda üstkenmen, ful balalarını qarab üstürege gerek barır. Balalar ettiği kırında bolsa öğrenələr, işlərə barısında bulay şəb etsən, balaların üstken de görmeybiz. İşke de öğrenilmeyler. Üyde neme geçseydi, etəsi bulmağaş, üyde yatı bulabitinde, iş bulmay. Ona şəb etəsi girmeydi avuldan. Özüm doğusken avuldan. Avulda rahat, balıkqa yürüyübüz, munça düzdüyübüz, öt üzübüz, milikka yürüyübüz, jil-jilak yürüyübüz, olma jiyəbüz. Avulda üstürge balalarını bütün şartı var. Mektep balalar bakışası var, krujoklar var yürürge. Ağaç işinde kilbeş saza kilbeş işinde öğrettim. Ne demek var? Bunu öğrettim ben de. 10 yıl bize gerekli kişiler olsalar çat bular yemin. Гаилә бер-береңде аңлап, ярдәм итеп. Гомер агышында яны шатлаган сакта гына ныклы. Тату, бердәм гаиләләрбез күбрәк булһа, илебез дә көчле була. Жер участокları da şeklenmey, mal asrarga da köpmü bolsa da şunsı var indi. Mal asrap produksiyаны etke bar orun, әйбәт köyde mesela kombinatına tapşırıp bola. Yün, tiri, sarak tirilerin koyarga yok, süt jeyuda yok indi. Mine şoları avul halkından gına turmay betindi. Bizning mana ish qo'rimiz Gimaltinovlar iptashi Gulnari bilan Gimaltinov G'oyat Shamsiyev indi. Mana onun 2-3 даже brata mana shu uramda yashab etayindi. Bek motor uram. Ungan kishilar biz bilan mana shu uram boy. Mal tuvar tutalar, qo'shqurt qorilar. Qirg'izdagina Bodarak avulunun buası, turut bizning. Mında oqquşlarda bu kullu bizni yarattı. Kul boyunda yaşaganlarimiz, buğa boyunda yaşagan xalqimiz qoz osarga tirişa, urdak osarga tirişalar indi. Ir yigitke qanat bulurday to'g'ri, sidamlı yılqı maldарын яшьтән ярата Гаяз Гамалетдинов. Тәвәккәлләп йылқысылык, кортсылык юнәлешендә үзе хуҗалыгын оештырып ибәрә һәм аттар үрсетә башлай, умарталык тота. Кортсылык эше эшсезлектән башланды. Эшсез ятмаш өчен шулай итеп тырышып тормаш шастык алып, шулай китте. Өзебезнең кортчыбыз бар. Ул үзенең эшен шулай җаваплы итеп башкара инде. Урын эзләп йөрдек. Авылдан ерак булсын, кешеләргә зыяны килмәсен өчен. Шуннан килеп менә шу Крещенко авылыннан уже авыл таралып беткән инде. Участок алдык. Юлы бар, электричествосы бар инде. Территориясы 4 гектар ярым территориясы гына. Шуннан соң территория шу белән тулган, шуларын тазарттык. Аны куядыр хәзер куярга кирәк. Пишәне үсә, шуннан соң атлар алдык. Шуны ашап торга инде. Шуннан соң атлар алгач тәртипкә китерләр. Атларга уже җир җитмәй башлады. Дополнительно вот так шулай китте. Фермерга әйләнеп китте инде. Бүгенге көндә менә монда 65 баш атым бар, кулыннары бар.
Аллаға шүкір. Ат борындан ир егеттің тұғыры досы, айырылмас иптәші һәм ышаныслы юлдашы, ярдамсыһы булып һаналган. Йылқымалы шундай ақыллы һәм ышаныслы, телегедән юкты, тәҗрибәле фермер. Ир атылының олы бадрактан алыс түгел, бисәнлек һәм басу ирдәрле байтак. Басуларның бір яртысын мына көтөлік етіп тұтабыз, қолған ішкертәбіз. Өзіміз ашып өстірәбіз, пішен шешәбіз, пішенелі әзірлеп қойдық мына қышқылыққа. Ойғырларын күскіні реализавайтерге тырышабыз. Ойғырларын уже еш ярымдық бұлалары тойды біздің шуларын реализавайтерге тырышабыз. Бұйылғы сыйылына тәрі башкиріға 3 от әзірләйбіз. Алла берсе мына сентябрь айында выступление. Үміт білен күтәбіз. Меңгерді 3 кіші бұл айында құртшы білен үшөбіз. Әм сезон еш вақытында яғандан 2 кішінен емайтта біздің тракторист, комбайнер. Бір үдің яңғыт қанат күві күп мегіне талпынһаң да осалмайһаң. Гаяз Шәмсибулының тормыш иптәше ярты хүдінен, яғымлы қарашынан аңлап тұрған ярдамсыһы уң қанаты. Қатыны менән бергәләп, Гаяз Гамалетдинов матур дөнья құрған. Олы бадрақтан бір нисә километр алыслықта үденсәлекле йорт төҙөп, уны музей рәүешендә биҙәгән. Біз бит ауылда туып үскәннәрне барса да қадірле дәүенкәләрен, дәүәткәләрен, ҡартәтәйләрен ничек йәшәгәнен беләбез. Шуңа күрә барсында күп нәрсәләрне ташлап бетердек, шуңа йөрәгем әрней. Бүген көнне ныҡ нәрсәне саҡлап ҡаладыҡ, саҡларға тырышам инде. Хәҙер кешеләр үзләре китерәләр миңә шуны ташларға жалко дип, шуңа как бы музей под открытым небом. Бүтән тормышның яме безнең мал ҡарайбыз, ҡорт асрайбыз, мына 2 бала үстердек. Тырышабыз, йәшәйбез, эштә бәхет бит ул. Гаяз Гамалетдинов үҙ мәнфәғәтен ҡайғыртып, эш ҡыуып ҡына ҡалмай. Баҙыраҡ ауыл биләмәһенең йәмәғәт эштәрендә лә ҡайнай. Яҡташтарына һәр йәһәттән бағыусылыҡ ярҙамы ла күрһәтә. Ауылдаштарын эшле, аҡсалы итә. Бұл хуҗалыҡта экономист, Вострецов хуҗалығында 10 жыл председатель, Ленин хуҗалығында 80-нче йылның 17-нче мартынан 2009 йылның 12-нче февраленә чаклы председатель булып эшләдем. 6 бала тәрбияләдек, 4 малай, 2 кыз. Малайлар ауылда 4-сі де яшәделәр. Клубыбыз бар, 10 йыллык мәктәбебез бар, медпунктыбыз бар, фельдшерско-акушерский пункт битендә безнең. Магазиннарыбыз бар битендә. Менә шушы бүтән безнең булган халыкка эш белән тәэмин ителгәчтән халыкның зарплатасы бар, яшәргә төрле уңайлыклар менә только шуннан завис битендә. Авылдан Советлар Союзы геройы, ничә ел мәктәп директоры булгач Таҗдин Гиләзетдинов, Фаик Мөхәммәтьянов, ул Башҡортостан газетасында күп йыллар эшләде. Шишмә районында агроном булып эшләгән Гәрәев Рәзиф, ул РСФСРның атҡаҙанған эшмәкәре. Самигуллин Радис, доктор ветеринарных наук. Бездә талантлар бик күп. Жырны яраталар, бию яраталар, шигырь яраталар. Бик күп чаралар үткәреп торабыз. Яшьләр белән бергә эшлибез. Төрле чаралар үтеп тора. Шушы чараларда без гран-прилар, гел лайыклы урыннарны алып торабыз. Мин моның белән нык канәгатьмен, чөнки монда яшьләрнең катнашуы бик тә үзенчәлекле.
иҗат итәргә обязательно кирәк ул бер бу дөньяда кулыңнан әйбәт шөгыль килә икән, әйбәт дип әйтәм. Күрсәтергә кирәк. Китапхана белән мәдәният эшчеләре гел кулга кул тотынышып эшлибез. Төрле чаралар үткәрәбез. Балаларны җыябыз, уеннар уйнатабыз. Язучылар белән, үзешмәкәр композиторлар белән гел очрашып торабыз. Олы Бадрак авылы халкы төрле мәдәни саралар үткәрүдә әүдем катнаша. Һәр башлангычты хуплап, уны тормышка ашыруга күп көч сала. Төбәктең үзе композиторы, тирә-юньдә популярлык яулаган яшь сагу башкаручысы бар. 8 яшьтән мине музыкаль мәктәпкә бирде. Башта вокалга укыдым мин, аннан фортепианога. Уфада республиканский конкурсларда беренче, икенче урыннар алдым. Авылдың иң матур урынында Акнур мәсете балкып ултыра. Иман йорты Олы Бадрак халкының гыйбадәт кылбына гына түгел, ә кешеләрне дини һәм дөньяви яктан тәрбияләү, аралашу, киңәшләшү урыны. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөселман кардәшләр, җом намазлары үткәрәбез, мәүлид бәйрәмнәре үткәрәбез, Ораза гаетләре, Корбан гаетләре үткәрәбез. Авыл өчен бик файдалы. Балалар, иманлы балалар үсәләр бит инде. Коръән мәҗлесләре үткәрүләр бит инде һәрберне искә алу мәҗлесләре бит инде безнең зиратларыбызда яткан үзебезнең авылдашларыбызның дәваниләр, дәватиләребезнең һәм дә шулай ук ир туганнарыбыз, кыз туганнарыбыз да бар бит инде. Сабый чакта вафат булган, балык вафат булган, шулай һәрберебезнең дә шундый мәҗлесләр үткәрергә насыйп булсын, я Раббым. Үзебездә иманлы балалар булып, балаларыбызда, аныкларыбызда иманлы булып үсәргә насыйп булсын. Һәрберебездә куйган максатлар ишеп, Аллаһның рәхмәтенә ишәргә насыйп булсын, я Раббым. Олы Бадрак авылы республикабызның төрле тармактарына шәхесләр тәрбияләгән төбәк. Советтар Союзы герое Тажетдин Галижетдиновның да кинди каны ошы бәрәкәтле ердә тамган. Каһарман батыр 45 елга якын гомерен белем бирү өлкәһенә багышлаган. Тәүдә укытучы, унан һуң мәктәп директоры булып эшләй. Данлы улы эшенә, истәлегенә бүген авылдашлары, уның исемен йөрткән мәктәп укучылары тугры кала. Бу мәктәп 1964 елда салынган. Аңа нигез салучы Советтар Союзы герое Галижетдинов Тажетдин Багаутдинович. Узак елларында ул мәктәптән директор булып эшләгән. Бүгенге көндә инде безнең мәктәп аның исемен йөртә. Безнең мәктәп инде укучыларга полностью комплектация ителгән. 100дән артык укучы укыячак. Монда инде 6 авылдан килеп укыячаклар инде. Менә безнең кружоклар инде 3-4 основной направлениедә эшләячәкбез. Эшләдек инде. Олы Бадракта төзекләндерү буенча байтак эшләр башкарыла. Бөек ватан һугышы яугирләре истәлегенә обелиск һәр сак игътибар үдәгендә. Күптән түгел авыл хуҗалыгы министрлыгының махсус программасы буенча балалар өчен уен майдансыклары урынлаштырылган. Уларның барыһы ла авылдың матур, ышанычлы киләсәге хакына хәстәрләнә. Авыр тормышы бик җиңел түгел, иртән иртүк торып малын карарга, үсемлеген тәрбияләргә кирәк. Если шундый принцип белән мин булмасам кем булыр дигәне кирәк өчен. Конечно, кыен. Мин үзем бик аңлап бетерә алмыйм. 11 баладан бүгенге көнне йортта беркем дә яшәмәгәннәре бар. Бер җирдә дә бирмәйләр, бөтен җирдә дә көч салырга. Менә күршедә генә Нафиков, менә дигән йорт салды әйбәт. Атамулланың Ванушкалары менә дигән кирпечне йорт салалар. Эшләсәң бар. Безнең авылыбызда яшьләребез бар, мәктәбебез бар, балалар туа.
Үткән елда гына менә безнең Бадарак авыл советында 16 бәбәй туды. Быел да менә уже 3 бәбәйбез бар әле менә. Шуның берсе Бадарак авылында яшәр өчен безнең коладан да әйбәтрәк шартларыбыз бар. Потому что хәзер безнең авыл җирендә үй салсак, бөтен кирәк-яраклы инструмент бар, материал бар. Һәрбер кешенең өендә душевой бар, бакчаларыбыз бар. Бакчаларыбызда бәрәңгеләр үстерәбез. Кыярлар, помидорлар, теплицалар. Менә шулай кеше матур итеп, елга буенда үзенең буасы белән, үзенең халкы белән, күршеләре белән бик матур итеп яшәргә тырышып, шатланып яшәп яталар инде. Безгә чаклы булганнар, бездән соң да булсын, бетмәсен дип, нигез шул бит инде. Авыл кешесе чыдам, җиңелдегенә эзләмәй. Дәвам итәргә, бездән соң да булсыннар, йортлар буш булмасын инде. Шул җир өчен бөтен дөньяда сугышканнар өчен. Без хәзер шул җирне ярайбыз да ташланмаган. Бурьян үсә. Онысы начар хәл. Тынычлык адәм баласына кирәк.